Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Büyük талант иясе булган шәхес җырларга өстенлек биреп иҗат итүче рус шагыйре Николай Добронравов тирән мәгънә салып гап-гади сүзләргә кайчандыр язып җиткерде түбәндәге акыллы фикерне безгә. Вакыт туза, оныта кемдер җырларны, тик ялган ясалмалыкны юк итеп яшәргә яшьлектә Галиҗәнәп хор өйрәтә алды безне, аларны. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Әйе, хор ул бергәләп җыелышып җырлар башкару гына түгел. Тавышлар яңгырашына буйсынып, бүлеп яңгырашларны. Хор ул үзенчә бер төрле ясалмалыктан арыну, дөресне ялганнан, ягъни фальшны аеру. Тормыштагы уңышсыз ямьле көйләрне сизеп тыймлап алып юк итү усулыда. Һәм йогынтысы хорның җырда гына түгел, ә җирдәге яшәештә, янәшәбездәге тирә-юньдә бар мөхиттә чагылыш таба. Тирәнтен уйлап, гадилектән читкә тайпылып бераз фикер йөрткәндә диюм бездә. Хармейстер буларак минем үземнең кагыйдәләрем бар бит инде. Мин аңа өйрәнгән. Минем үземнең рамкам бар. Кешегә җырлый икән, яхшымы, түгелме, дөресен әйтәсең. Фальш бирәме, юкмы, дөресен әйтәсең. Ритм беләгәме, юкмы. Ул инде минем профессия буенча килгән. Кеше аңа үпкәләми. Татар хорлары белән бәйле телевизион хикәядә безнең бүгенге әңгәмәдәш бергәләшеп җыелып хор буларак җырлауны хуп күргән, татарның җырлы моңлы үсеше өчен чын күңелдән җан атып, көч түгеп, янып киеп яшәүчеләр рәтеннән булган кеше, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лаек булган легендар шәхес, бүгенге көнгә Ярчаллы шәһәренең Татар дәүләт драма театры хормейстеры булып эшләүче Әнәс Батыр улы Фәйрушин. Хармейстер ул теге хор белән эшләүче, өйрәтүче, партияларны өйрәтә. Инде менә хор бит инде бүленә, берничә партиягә бүленә бит инде. 4 тавышлар, аннан артык тавышлар да булырга мөмкин. Һәрбер тавыш өстендә эшли. Хормейстерга иң якын торган профессия ул оркестрлар белән эш итүче дирижер булса кирәк. Әлеге ике һөнәр бер туганнар диярсең, икесе дә күп санлы җырны моңны үз иткән, музыканы яраткан кешеләр белән идарә итүне күз алдында тоталар. Кайбер дирижерлар таяксызда эшлиләр. Ayaqsızda çıkarlar. Kol bilen gene. Kol bilen gene. Bana Gergiyev pamoymu tayak bilen bitini, o kolu bilen naşaytıp. Nilerine koştatılıyor. Dirijör o bütünde idare etuşu. Kolektif bilen idare etirken. Mesela hor aldığına çıkıp basarsın iken ya orkestralarına çıkıp basarsın iken sen anın bilen idare edesin. Senin her bir başkaruşunun, küp başkaruşunun jipleri sana tartılgan, senin kolunda. Şimdi tercümesi o birer tilden alıngandır bit. No, indi İtalyan tili, konsertmeister, master degan söz. Master degan bit. Menimçe şulay. Siz umuman master. Bilmem master bulasınız. Davaytı. Master indi. Master. Ben bulayığına aytım, masterlar indi ol. Master.
Геройыбызга насыйп ителгән гомернең озак еллары яр чаллыда узган. Без гадәттә әлеге шәһәрне заманында бөек төзелеш нәтиҗәсендә булдырылган данлыклы автомобильләр иле көч-куәтле КАМАЗлы кала буларак күз алдына китерәбез. Бүген исә тамашачыларны яр чаллыга бөтенләй башка күзлектән күз атарга тәкъдим итәбез. Һәм халкын аның һәрчак берләштереп җырлатучы, күркәм калада яшәүчеләрдә җыр-моңга мәхәббәт уятучы, биредә дөнья күргән хорлар артыннан юл алып сәяхәт кылырга чакырабыз. Беренче тукталыш уңышлы иҗатта бик тә кирәкле энергия, талант һәм булдыклылыкны девиз итеп алган күркәм калада озак еллар эшләп килүче энергетик мәдәният сарае иде. Мен шушында 10 елымны татар халык хоры белән җитәкләдем 10 ел буена. Кичләрен инде әлбәттә киләлерик атнага 3 тапкыр. Кем генә юк иде анда. Монда энергетикта шыгрым тулы халык буладыр. Кырмыска оясы кайнап торган сымак буладыр инде. Кем генә йөрмидер. Эшчеләр дә, укытучылар да, медицина хезмәткәрләре дә, КАМАЗ хезмәткәрләре дә барысы да монда агыладыр. Мен монда эшләдем 80нче елдан 90нчы елга кадәр 10 ел буена эшләдем. Ondan soң хорлар тарала башлады, дөньялар үзгәрде. Кырык заман исәбәр иткән 91нче елда СССР таркалды һәм хорлар да таркалды. Таркалды, барысы да таркалды. Бөтен нәрсә бетте. Кешеләрнең дә теләге дә кими башлады бугай. Менә атнага 3 тапкыр нәрсә тарткан аларны. Менә шушы культурага, шушы хор сәнгатенә тартылганнар бит инде халыклар. Татар хоры, ул татар өчен бит хор дигән миңа үземә дә әйткәннәре булды. Татарларның хоры булмаган дип. Булмаса менә була. Бит хор сәнгате ул Төркайда китмәгән. Хор сәнгате ул гасырлар буена яшәгән. Чөнки күпме кешенең бер дулкында менә кабатлап әйтәм, җырлавы ул бит кешедә ниндидер аһаң тудыра. Кешегә дәрт өсти, моң өсти, бердәмлек өсти. Ул сәнгатьләрне туктатырга һич тә ярамый. Чаллының тагын бер хорлы урыны Альберт менә шушы була. Ул КАМАЗ мәдәният сарае. Шушы сарайда мин 7 ел буена шулай ук татар халык хорын җитәкләдем. 91нче елдан 97нче елга кадәр монда эшләдем мин. Аннан соң инде мәдәният сарайларында үзешчән сәнгатьләр берәм-берәм югала башлады. Хор шулай ук республикада бик алдынгы хор иде. Казан телевидениесеннән килеп төшерләр шулай ук монда минем хорны төшереп, махсус программа ясап телевизордан күрсәттеләр аларны. Зур программа иде. Менә шулай итеп хорлы урыннарның бу инде соңгысыдыр, чөнки үзешчән сәнгать таркалды. Бәлки бездән соң яшәүчеләр инде хор сәнгатының әһәмиятен аңлап, халыкны берләштерү әһәмияте бит. Бәлки әле яңадан кирдән шулай эшли башлардылар. Шанышны югалтырга ярамый. Шанышны югалтмыйбыз, Алла рөхсәт. Альберт менә мен сине бик матур урынга алып килдем монда. Ул шулай ук хор сәнгате белән бәйләнгән урын. Менә без басып торган урын бу мәхәббәт күпере дип атала. Менә шу мәхәббәт күпереннән чыгып, әнә теге якта күрәсең, әнә теге агачлар артында бик матур мәйдан бар иде. Йортлар тора торган. Йортлар, бик йортлар түгел, монда коттеджлар тора торган, менә бик агачлар белән, анда мәчет тә күренеп тора бара. Шушы мәйданда безнең 70нче, 80нче, 90нчы елларга кадәр сабан туй була торган иде. Йортлар юк иде анда бернинди дә. Шушы урында без җыр бәйрәмнәре уздыра идек, сабан туй көнне. Ул бик шундый зур катлаулы, зур бер эш иде инде ул.
Çünkü jır bayramların uzduru hazırlıkını talep etedikti. Jır bayramı xorsuz көз алдына китерү Horsuz mümkün göz түгел. aldına getirүү mümkün түгел. Çünkü biz anda jiyadırık bütün şehirden yüzerlegen kişini, biz indi hazır birendep sonağanım bulmadı. No sonağan kişiler eytebiri. Bir yılını bu yıl 1000 kişi jırladı bizden horda deyip. En son uzdurganda 3000 kişi deyip kimdir sonap çıkargan. Şunda kuresin indi. Hornun indi zor kış ikenin. Men indi buladırım baş harmester, baş dirijor buladırım indi. Şunda çıkıp jırlarga biz anda orkestr şakıradırıq. Tanlı orkestr, şehrin tanlı orkestrı var idi. Marchenko degen bir yaxşı muzikant var idi, onun zor orkestrı var idi. Şulay etip, şunda beyram yası idik. Ol шығып басқаш дирижировать итергә, идара итергә шығып басқаш. Анда махсус эшләре урын, тояк бирәләр, кулга тоттырып. Аң церемониясы буладыр. Вручение, то есть дирижер Тапшыру. Дирижер тоягын тапшыру. Менә шундый церемония белән эшләр. Бик күңелле иде ул. Менә шығып басасың, сиңа монда мәгәррән кеше карап тора. Синең кашан кулыңны күтәргәнне, кашан башлаганны карап тора, күреп тора. Менә шунда үзеңне сизәсең, син әйтерсең күккә очасың ничектер. Аны әйтеп бетергесез бер хис иде ул. Менә бәйрәмнәрдә бит инде без мәҗлесләрдә утырабыз, теге җыр-җырлап утырганда, бөтен кеше бер дулкынга көйләнә, бер дулкынга. Анда мәҗлестә 10 кеше, 20 кеше утырган микән, уфтанма дип җырлап утыралар бит, нәме? Бер дулкын, ул көйләнгән дулкын. Анда 1000 кеше, менә аз әйтеп кенә әйткәндә, 1000 кеше бер дулкында. Күз алдына китерәсезме? Нинди көчле яңгыраш, куәтле атмосфера, ямьле мөхит булган биредә. Ул чакларына 3000 халыкны берләштергән хорлар тирәсендә. КамАЗ автомобильләре тимер йөрәк двигатель эшләгән дәртле тавышлары белән бер тирәдә торсыннар. Бу чагыштыруда. Шулай бит? Ayağına kitep koylarda bulmadım. Sağınıp qaytdım idim toğnarı. Әйдәгез без дәвам итик үзебезнең Шаллы буйлап, Шаллының моңлы хорлар белән бәйле юллары буйлап сәяхәтебезне. Геройыбыз белән шәһәр буйлап җылы нурлы, көчле, күп санлы кешеләрне берләштергән хорлар белән бәйле һәм татлы завыклы истәлек хатирәләр тулы сәяхәтебезне дәвам итәбез. Алдагы тукталыш яран гөл белән бәйлесиде. Һәм биредә мин матур гөлләр белән бәйле горурлык хисе уятырлык һәм ихластан соклану тудырырлык хайран күп мәгълүмат алдым. Беләсезме нәрсә, дуслар? Шаллыдагы дистәгә якын мәктәпнең унлап музыка укытучысын берләштереп төзегән үз музыкаль төркеме бар икән. Моннан күп еллар элек аякка баскан әлеге ансамбль бүгенгәчә гөрләп, эшләп, яшәп килә. Дә ямлы моңнар чәчеп тирәенгә дөнья күрә данлы калада. Kızlar, ni üçün buna yaran gül? Çünkü bizning ansambldagi qizlar o'zlari shishak kibik. Hatta salat da yaran gül turunda jırlayı. Yaran gülün ilikten bizning əbilərimiz, ənilərimiz yaratıp üstürgən. Yaran gül, o şundaq da kişiyə üçün havanı çistata turgan. Fitansitlar bo'lib chiqaradigan gül bo'lib chiqdi. O salomatlik uchun foydali. Lekin biz bu uchraqda yaran gül deb atadik jırlar uchun. Chunki bizning jırlarimiz
Türlü kompozitörlerinin, Kulçerov da var mında, Saydaşov da jırlarında jırlıyız, Rüstem Yakin jırlarında jırlıyız. Buna o'zi bir buket. Hem biz kişilerin ko'ngillerini hoşlandırırga tileybiz. Eng motor jırlarını jırlap, mağarşı işitmegen jırlarında jırlap, halk ko'ngilini diyem üsterge, motorluk üsterge tileybiz. Buna şunun için Yarankül. Kızlar, anlaşıldı. Siz ansambılının mattur şeşkeleri. Emne bu şeşkelerini sular sibip üstürüşü efendi. Bunun yerine olsa gerek, yanlış değil mi? Jırlıyız mı birer jır? Есігізге түсірем тамашашым, біз геройымызға язмыш язған yıllar бойлап саяхатты. Көбісінше хорлар узған яр шаллы бойлап әрекетті. Төп хөнәре бойынша хормейстер булган талантлы геройыбыз белән бергәләп. Күрәм алда тагы бер тукталыш көтә. Безне генә түгел, телевизор караучы тамашачыларны да. Менә бу безнең Татар дәүләт драма театры Шаллының Ayaz Gilazov исемен йөртә. Ул безнең театрыбыз яңа бинасы театрны әле bir 3 ел гына монда эшлибез, Аллага шөкер. Менә шулай итеп монда да гел музыка кирәк, гел хорлар ясарга кирәк, музыкаль спектакльләр куярга кирәк бит инде. Мен шулай итеп гомерем буе хордан аерыла алмадым инде. Үземнең белгәннәремне һәрвакытта эшләргә тырышам. Бәне күз алдына китерә алмыйм инде спектакльдә хор, нинди мисаллар бар. Иң беренче спектакль бу театрда мен 95 елда Кодоша музыкаль спектаклен куйдык без. Захир Исмагиловның спектакле иде. Анда хорларда, ялгыз арияларда барысы да булды. Шул кадәр зур ни белән күтәренкелек белән эшләдек без аны. Менә күптән түгел инде 1-2 ел элек дип әйтәсем килә, яшь йөрәкләр дигән спектакльне куйдык. Анда гел музыка, җыр белән бара ул спектакль. Халык аны шул кадәр ярата, йөриләр. Biz инде күбрәк кертәбез анда халык җырларын. Халык җырларын менә әле ilk кеше ишетмәгән, халык ишетмәгән җырларны кирдән халыкка кайтарабыз. Yüreklerden taşlarda bizi şemiz
Hürmetli tamaşaçılar, biz bugün horlı, şallı boyunca seyahattebіз. Legendar kişi, birde yaşavşı Enes Fayruşin bilen birgelep. Hazır bundan şunda kiremiz. Aha. Sağ olasınız kızlar. Sen jırlap kuşatasın. Sen jırlap kuşatasın. Beliş, yarar. Kulaklarına beliş gerek. Gittik beliş. İyi. Batırış, koya kirimlettik biz. Beliş aşağınday buldum bindi. Bu nesine tiyatr, drama tiyatrında bir tuzdırıp, beliş pişirip, jırlap, hor bilen jırlap yatalar bit, he? Hareketlerimizi jırlayız, belişini dersimiz, barışla bu. Bu qaysı spektakldan buldu inде? Bu yaş yürekler spektaklinden buldu. Bizning bek ko'p spektakllar bor, jırlı mыңlı degende. Ham mine bizning әле tag'in shunday bir narsa bor, biz qonaqlarga o'zimizning eng motor jırlarni jırlaymiz, agar tilasangiz. Хорол жанларны айкый торган айрым сәнгать. Күп санлы башкалары белән чагыштырганда үзгә бер жанр җырлы сәхнәдә. Аккордларга үз гомерен багышлаган, әлеге җырлы дөньяга турыдан-туры кагылышы булган татар жанлы зиялыбыз бүгенге тапшыру герое Энес Фәрүкшин мәдәниятебезне, сәнгатебезне алга этәрүче бу өлкәгә алыштыргысыз өлешен кертүчеләр рәтеннән һичшиксез. Дирижерның жетекшінің характері бек қырыс, ол бек талапшан болырға тиіс. Шунсыз болмай. Аның әрбір әгер де көргеніңіз болса, әлі оркестрді спектакль алдынан оркестрдің тауышлары, күйлеген тауышлары естілі, скрипкаларына дирижер шықмаған әлі. Дирижер шығып басты ма, бүтін нәрсе тыптын бола. Олар күтәлер дирижерның әмірін. Міне, скрипкашыларда, барыста, духовикларда, барыста күтәлер. Ол шу айтып, қолын көтәрі екен, все, сен анда бір нәрсе іштәге тиісті бар. Қолын көтәріп, мында дирижерның бар, қол көтәріп, мына дыхание сол алдыға береді, анасын башланады. Бүтін көзлері шушында. Қарағыз әлі, әміне тұрмышта ол дирижер авторитет болырға тиіштірін. Шылай, әгер де ол авторитетлі болмаса, оны тыңламаслар бит. Хорда тұрышылар. Ну, өзінің коллективі үшін, я болмаса музыкантлар үшін, әлбәтте, тілесе кім дирижер, симфоник оркестрінің дирижері шыға алмай бит енді. Аның үшін оқырға керек, аның үшін бек көп білірге керек, партитурларын оқырға керек, әсәріне үйренерге керек, har instrumentning o'zinchaligini bilirga kerak. Barisi-da. Albatta, dirijor shulay bo'lmasa, shin dirijor bo'la olmay, yumshoqqina chiqib, ilki saqinbalarga aytib, shuni jarlaymiz, mana jarlaymiz, baytmay tura olmaydi. Xormeysterda shulay qiladi. Xormeysterda shulay. Dirijor bo'lsa-da, xorga o'zining butun energiyasini beradi. Bilib biladi, ko'zi biladi, yuzi biladi, butunsin, mimikasi biladi, barisida ishlarga tegish. Barisida. Shul chaqda seni anglaydi. Xor ham shunday orkestrlar endi.
табигатьтән килгән ярлары тирәсендә Ярчаллының үз хорлары, татар хорлары белән бәйле мавыктыргыч телевизион хикәя сезнең күңелләргә дә хуш килгәндер дигән ышанычлы теләктә калабыз. Һәм шушы матур моңлы җырлы нотада мин дә бүгенгә үзегез белән хушлашып торам тамашачы. Исән сау булыгыз. Җырлап үссен кызыгыз, улыгыз. Хорларда ук булмаса да, бергәләшеп көйләр күңел күрегез. Бик тиздән яңа кызыклы геройлар белән очрашканчыга һәм бүгенгедәй матур итеп, җайлап кына аралашканчыга кадәр